Мөселман яшьләренең Татарстан мөселманнары дини нәзарәте Кубогына Чаллыда кул һәм татарча көрәш буенча берләштерелгән турниры елдан-ел таныла бара. 30 мартта шәһәрнең Витязь спорт комплексында узган быелгы турнирда моны раслады. Ул сан ягыннан инде 11-се иде һәм үткән еллардагыча Россия күләмендә уздырылды. Быелгы ярышлар Оренбург, Самара, Удмуртия, Башкортстан, Миякә, Мәләвез, Авыргазы, Октябрьский, Балтач, Борай мәчетләре, Краснокама районнарыннан Уфа шәһәреннән. Татарстанның Әлмәт, Әлки, Буа, Яңа Чишмә, Актаныш, Кукмара, Алабуга, Саба, Мөслим, Менделеевск, Азнакай, Мамадыш, Зәй, Минзәлә, Биектау һәм Балтач шәһәре районнарыннан 116 спортчыны җәлеп итте. Алар барысы да намаз әһелләре иде һәм турнир шартлары буенча иң башта намаз кагыйдәләре буенча имтихан үттеләр. Шунысы игътибарга лаек. Мөселман яшьләре ушбу турнирны көтеп ала һәм аңа кайберәүләр махсус чакыру буенча түгел, бәлки интернет челтәре аша белеп тә килә. Турнирны ачу тантанасы Коръән укып башланды. Аннары дуга кылынды. Турнирда катнашучыларны Чаллы шәһәре имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт Гайфуллин, шәһәр хакимияте башлыгы урынбасары Рамил Халимов, Татарстан мөселманнары дини нәзарәте казые Җәлил хәзрәт Фазлыев, дини нәзарәте мөфтие урынбасары Илфат хәзрәт Хәсәнов кутладылар һәм спортчыларга уңышлар теләделәр. Илфар хәзрәт турнирда катнашучыларга мөфти хәзрәт сәламнәрен һәм котлауларын ирештерде. Турнирда 12 спорт мастеры, 11 спорт мастерлыгына кандидат, халыкара спорт мастерлары, дөнья чемпионнары катнашты һәм шуңа күрә ул киеренке төстә барды. Көрәшчеләр яхшы техник алымнар күрсәттеләр һәм җитди травмаларга юл куймадылар. Танылган мөселман җырчысы, татарча көрәш буенча спорт мастеры Ильяс Халиков абсолют батырга бүләк итеп тәкә алып килгән иде. Аннары үз авырлык төркемнәрендә беренче урынны яулаучылар арасында Аллаһ хаҗга юллама үтү буенча шыбага салу булды. Биредә бәхет Чаллының яшь көрәшчесе Данил Дамир улы Хайриевка елмайды. Турнирның ушбу иң дәрәҗәле бүләген аңа Җәлил хәзрәт һәм Думырты хаҗ вәкиле Индус хәзрәт тапшырды. Командалар арасында Чаллы шәһәре командасы җиңде һәм Татарстан мөселманнары дини нәзарәте кубогына лаек булды. Берләштерелгән турнир әнә шулай зур спорт бәйрәме булып узды. Командаlar birinчилик арасында